Сезләрдән илаһи вә милли шигырьләр сабагыннан гүзәл җавап ишетәсемез килә, рәхим итегез. Хөрмәтле җәмәгать, мин бу сабакны уку дәверендә аерата үз иттем. Милли вә әдәби сүземез хакында сөйләгәндә, мәшһүр вә талант иясе Габдулла әфәнде Тукаевны әйтми булмас. Тукаевның сабый чагы аянычлы булган имди. Тормыш анарга карата кырыслык күрсәтә, ул үксезлек вә фәкыйрьлек илә туеп үсә. Ошбу шагыйрьне бары халкы гына ташламаган, баккан, караган. Хуп, ә сабыйлык чоры тугрысында берәр нафәсәт булган шигырьдән өзек тәүсыйф кыла аласызмы? Әйе, Тукаев әфәнденең Бәйрәм вә сабыйлык вакыты. Сабый вактын сагынмакта һәр шагыйрь дә. Ачы, тәмле хыялдыр бу һәр шагыйрьгә. Бәйрәм җитсә, минем дә исемә төшә. Уйнамакчы булам Сибьян берлән бергә. Төшә искә Гарәфә кич яткан чагым, Уйлап, кайчан таң дип улатмаган таңым. Тәти читек, тәти күлмәк-ыштаннарны баш астыма оеп куеп яткан чагым. Күркәм вә тулы җавабыгыз берлә безләремезнең күңелләребезгә хуш килдегез. Җавабыгызны кабул итәбез вә артык сөаль бирүне кирәк тапмыйбыздыр. Күренә, сез бик нечкә күңелле вә әдәби җанлы туташ. Бәлки киләчәктә һөнәрегезне ошбу өлкәдән сайларсыңыз? Ихлас рәхмәтем, кадерле мөгаллимәләремез! Хак, ошбу хакта уйларым бар. Рәхмәт. Бик күркәм җавап. Ә хәзер имтиханыбыз дәвам итәчәк. Имтиханны хизе сыйхәт фәне буенча дәвам итәрбез. Хәерле көн телимен сезләргә, хөрмәтле җәмәгать вә мөгаллимә апаларымыз. Минем атым Сәхипҗамал. Хәерле көн, Сәхипҗамал туташ! Син безгә хиссе сыйхәт фәне буенча берничә сорауга җавап бирә алмассыңмы? Әйтик, яраланган кешегә нинди ярдәм күрсәтә алыр идең? Хөрмәтле мөгаллимә! Әүвәл яраны чистарту вә җуу кирәк. Ошбу максат илә төрле яфрак үләннәре кайнатмасын кулланмак мөмкин хәл. Әдибемез Каюм Насыйри гөлзар вә чаманзар ише үсемлекләрен канны туктау вә яраны пакьләү өчен куллана аламыз, ди. Ә менә яралы солдатка көч өстәр өчен акчәчәк, каен, сырганак, бадан бөреләре ннән җыелган төнәтмәне дә эчерергә мөмкин. Инде яра тулысынча чистаргач кына аны бәйләү мөмкин санала. Рәхмәт, туташ. Ә хәзер моны безгә иптәшеңездә күрсәтә алмассызмы? Әйтик, ул җәрәхәтләнгән, яралы хәрби, ди. Бик теләп, мөгаллимә апа. Яхшы, Сахипҗамал, күркәм җавап, күркәм гамәл. Инде урыныгызга утыра аласыз. Алга таба киләсе укучыны тыңлыйк. Сүзне Хөснехат имтиханы буенча дәвам итәчәкбез. Безнең гыйззәтле туташларыбыз үзләрен һәр яктан уңай итеп күрсәтәләр. Ягез, дәвам итәбез Хөснехат имтиханы. Көннәрнең хәерлесен телимен сезләргә, ихтирамлы җәмәгать вә мөгаллимәләремез! Мин, Әминә туташ, сезләргә җавап бирергә әзермен. Рәхмәт, Әминә туташ! Сезгә дә хәерле көннәр телимен. Яле, туташ, безгә үзеңезнең хөснехат тугрысында булган белемнәрегезне дәлилләп күрсәтегез әле. Аеруча безне ошбу кәгазьгә язылган сүзләр кызыксындыра. Сез аларны күчереп языңыз вә татар теленә тәрҗемә итеңез. Яхшы, аңлашылды, мөхтәрәм җәмәгать. Рәхмәт. Мин әзермен. Сөбханалла, туташ! Хәрефләреңез берсеннән-берсе гүзәл, матур, хәрбиләр кеби төз, төзелеп торалар. Ләм хәрефеңез илә әлифне тоташтыруыгыз аеруча күркәм. Безләрнең күңелемезгә хуш килде. Бик зур рәхмәт, туташ! Ә ни аңлата икән соң ошбу сүзләр? Бәян итеңезче, зинһар. Ихлас рәхмәт хуп мактау сүзләрегезгә, мөхтәрәм җәмәгать. Әлбәттә, бик теләп, хәзер бәян итәрмен. Ошбу Лә иләһә иллаллаһ, Мөхәммәд Рәсүле Аллаһ дип яңгырый мәгълүм әт-тәүхид. Үзләремезнең татар теленә күчерсәк, Аллаһтан башка илаһи зат юк, Мөхәммәд Аллаһның илчесе дип яңгырардыр. Ягъни Аллаһ Тәгалә пәйгамбәремез Мөхәммәднең өммәтенә кереп, аның тугры юлга илтүен ирештерә. Рәхмәт, Әминә туташ, бик күркәм җавап. Сез әле хөснехат тугрысында булган белемнәрегезне генә түгел, ә Коръәнгә вә гарәп теленә булган белемнәрегезнең дә күркәм булуын дәлилләп күрсәттеңез. Рәхмәт, туташ, урыныңызга утыра аласыз. Рәхмәт сезләргә, мөхтәрәм җәмәгать. Әйтәсе килгән сүзем бар. Әгәр безләр бүген күркәм белемнәребезне күрсәтә аламыз икән, ошбу, һичшиксез, сөекле вә газиз мөгаллимәләребез тырышлыгы берлә тормышка ашкан гамәл. Шул нисбәттән мөгаллимәләремезгә дә ихлас вә чиксез рәхмәтләремезне җиткерәмез. Бик хуш. Әйдәгез, хәзер җыру имтиханыннан укучыларыбызны сынап карыйкчы. Сүзне сезләргә бирәбез. Җыру дәресендә, хөрмәтле укучылар, без бик яратып борынгы җырларны һәм дә мөнәҗәтләрне башкарырга яратабыз. Яле, Бибисара туташ, җыру сабагында бик яратып өйрәнгән мөнәҗәтне укып китмәссез микән? Хәерле көн, хөрмәтле мөгаллимә апаларыбыз! Минем сезләргә Инандым бер Аллаһка исемләнгән мөнәҗәтемне башкарасым килә. Рәхим итеп тыңлагыз. Инандым мин Аллаһка, Аллаһның барлыгына, Аллаһның берлегенә, бердер илаһым бәнем. Бер Аллаһым үзең сән, һәр нәрсәне бар иткән, һәркемгә ризык биргән, бердер илаһым бәнем. Аллаһым сүзе Коръән, пәйгамбәрләргә килгән, безгә ул китап булган, бердер илаһым бәнем. Раббым Аллаһдыр бәнем, динем исламдыр бәнем, кыйблам Кәгъбәдер бәнем, бердер илаһым бәнем. Кыйблам Кәгъбәдер бәнем, бердер илаһым бәнем. Афәрин, Бибисара туташ! Бик Сез күркәм. мәшһүр вә талант иясе. Бәлки, киләчәк һөнәрегезне ошбу өлкәдән сайларсыңыз? Рәхмәт. Кызларыбыз һич кенә дә сынатмый. Әйдәгез, кул эшләре имтиханын дәвам итик әле. Анда да сынатмаслар дип уйлыйбыз аларны. Ярый, сүз сезләргә. Хәерле көн! Минем атым Мәрьям. Кул эшләре сабакларында без, туташ Мәрьям, һөнәрләр өйрәнәбез. Бу чигү, тегү, ризык пешерү, шул ук вакытта һөнәрле булып тормыш итәргә өйрәнәбез. Оста чигүчеләр, тегүчеләр булып укып бетерәмез. Гаилә тормышы алып баруда бу осталыкларыгыз бик зур ярдәм, тәҗрибә булыр. Укымышлы һәм һөнәрле туташлар үзләренә дөньяда урын алып, тереклек кыла алырлар. Туташлар, без сезнең белән кул эшләре сабагында татар халкының чигү алымнарын хәтердә яңартып, сөлгеләр, ашъяулыклар, кулъяулыклар чигә башлаган идек. Нинди чигү? Нинди мәгънә аңлаткан чигү бизәкләре? Түгәрәк, шакмак, ромб фигуралары белән ай, кояш сурәтләнгән. Күптөрле бизәкләр белән чигелгән әйберләр саклау бөтиләре булып саналган. Нәкышләрдә чагылган гөл чәчәге, матурлык һәм мәхәббәт билгесе. Артыш, гөлҗимеш, миләш, бәхет китерүче үсемлекләр. Ак төс, сафлык, пакьлек билгесе дип санала. Тәхсин, нинди чигү ысулларын беләсең син? Күпертеп, тамбурлы чигү, тоташтан чигү, сәйлән энҗе белән алтын җепләр катнаштырып, төрле ысуллар белән чигү. Минем бу кулъяулыгым тамбур чигүе белән эшләнгән, мөгаллимә апа. Нинди чигү төре ул, тамбур? Тамбур, зурлыгы буенча бер төрле булган, чылбырга охшаган чәнчемнәр. Тамбур үрнәгендә күбесенчә ефәк җепләр, сирәк кенә чәчәкле бизәкләрнең өслеген каплатып, йон җепләр кулланылган. Тамбур чигүе ыргак һәм энә белән эшләнгән. Афәрин, бик зур рәхмәт. Эй, хөрмәтле балалар! Хезмәттә иҗтиһад иткән инсаннар вә дә яхшы күңелле бәндәләр һәрвакытта да хөрмәттә булырлар вә дә якын күрелерләр. Сез бу турыда инде үзегез дә беләсез. Хәлбуки, сезнен ата вә аналарыгыз сезгә авыр вә мәшәкатьле хезмәтегез хезмәтегездә ярдәм итәләр һәм һәрвакыт Ярдәм итәчәкләр, шулай бит? Без бу турыларда инде әхлак дәресендә бик күп сөйләшкән идек. Бөек галимебез Камил Бикколыйның әхлак уку әсбабы буенча без инсаннарның уңай сыйфатлары турында өйрәнгән идек. Ягез әле, гыйззәтле туташларымыз, шушы уңай сыйфатларны кайсыгыз бәян итеп китәр икән? Яле, Бибиәсма туташ, сиңа сүз. Дөньяда тору өчен кием-салым, ашау-эчү никадәр зарур исә, дус вә аркадаш нәкъ шулай хаҗәттер. Бабаларымыз 100 сум акчаң булганчы, 100 дустың булсын, дигәннәр. Икенче яхшы сыйфат, сүздә әдәпле булмактыр. Сүз, адәмне адәмнән вә адәмне хайваннан аерып, кешене кем идеген күрсәтүче бер корал булганлыктан, Сүз әдәбен кайгыртмак һәрбер кешенең бурычыдыр. Сүз сөйләүче үзен кем идекен күрсәтүчедер. Вә өченче яхшы сыйфат, изгелектер. Күркәм сыйфатларның иң яхшысы, мактауга лаеклысы вә иң сөемлесе изгелектер. Изгелек кылу һич җирдә калмас. Кирәкле Кирәкле малың илә изгелек ит вә кирәкле нәсыйхәтләрең вә сүзләрең илә изгелек кыл. Афәрин, бик матур җавап бирдегез, туташ. Ә бит, туташлар, инсаннарның яхшы сыйфатлары илә берлә тискәре сыйфатлары да буладыр. Ә менә тискәре сыйфатларны кайсыгыз бәян итеп китәр? Яле, Бибисара туташ, сиңа сүз бирәбез. Хөрмәтле мөгаллимә! Минемчә, кешенең начар сыйфатларының берсе ул интикам, үч алу. Бер кешене ачу итеп, аңардан үч алыр өчен бик явыз холыклардандыр. Кеше сиңа никадәр зарар итсә дә, син яхшылыкта булсаң, шаять бервакыт ул инсафка килер. Икенчесе ул угрылык. Угрылык һәрбер милләт арасында да иң явыз, иң яман холыклардандыр. Кешенең угрылыгы мәгълүм булса, ул кешене адәмнәр арасында хур итеп төрмәгә ябарлар һәм Себер җибәрерләр. Угрылык баштан бик кечек нәрсәдән башланса да, соңырак өйрәнә-өйрәнә, ул зураядыр. Өченчесе инде ул сер сакламау. Кешенең яшерен серен ишетеп тә, аны фаш итеп сөйләп йөрү бик явыз вә ярамас холыклардандыр. Сер кешене, кеше серне саклам, сакламыйча, сакламаса инде, ул кешене адәмнәр арасында һич кадере булмас. Бик күркәм җавап, бик дөрес. Фикерләре белән килешәгезме, туташлар? Әйе.